йөрәк түрләреннән ургылып чыккан иң җылы теләкләрен бүген Яңа Терешка авылында туып үскән, хәзерге көндә Новоспасск бистәсендә гомер кичерүче мөхтәрәм юбиляр Фәрит Хиялиевич Сәддановка бер туган энесе Мәүлид Хиялиевич, тормыш иптәше Сурия Максутовна Сәддановлар, сеңелләре Гөлнара, Гөлия һәм Эльмира гаиләләре белән безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Бүген Фәрит Хиялиевич үзенең онтылмаслык 70 яшьлек юбилеен каршылый. Сабыр хылыклы, алтын куллы, җылы карашлы, сөекле Фәрит абыебыз. Тормыш баскычлары аша күтәрелеп, син 70 яшеңне тутырдың. Хөрмәтле туганыбыз, матур сүзләргә, олы хөрмәткә бик лаеклы син. Кайгыбызда да, шатлыгыбызда да син иң беренче итеп ярдәм итәргә дип чабып киләсең. Бар мәшәкатьләребезне үзеңнеке кебек кабул итәсең. Якыннарыңны игелекле эшләрең белән куандырган өчен мең рәхмәт сиңа. Алдагы көннәрең саулыкта, исәнлектә, гел уңышлар, матур гамәлләр белән генә үрелеп барсын. Син абыебыз олы йөрәкле, киң күңелле, туган җанлы кеше. Һәр вакыт ачык ишегең, җылы сүзләрең белән каршы алып торасың. Киләчәктә дә барчабызга да якты маяк булып яшәргә язсын сиңа, хөрмәтле абыебыз. Юбилейга җыелыштык, рәхмәт әйтеп котлау өчен. Кадерлебез, кимемәсен, арта барсын яшәү көчең. Кайсы йолдыз саклый микән сине, кайдан гына көчләр аласың. Тормыш җиле төрле яктан кага, адашмыйча ничек барасың. Канатларын җәеп фәрештәләр җил давылдан сине сакласын. Аллаһ Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңны гөлләр капласын. Менә шундый искиткеч җылы хисләрен, эчкерсез теләкләрен, хөрмәтле абылары Фәрит Хиялиевич Сәддановка бер туган энесе Мәүлид Хиялиевич, тормыш иптәше Сурия Максутовна бала оныклары белән юллыйлар. Кадерле Фәрит Хиялиевич, күп еллар узган, әмма гомерегез заяга узмаган, үткәннәрдән якты истәлекләр калган һәм бүген якын кешеләрегез язган шигъри юллар, хәзер яңгыраячак музыкаль бүләктә күңелегезгә тик җылылык бирсен иде. Юбилейгыз котлы булсын. Шамнан якланып, абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә
теңәшерлек Булсын уртак уйларыбыз Таңнар оттырганга кадәр утырып сөйләшерлек Бик кадерле әниебез Алтын чәчле сеңелебез Гөлләре өебезнең Гомерләре озын булсын Әти-әниле, абыйлы, бәхетле гаилә безнең Тормыш урамнарында, кышның бураннарында Оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар Дип яшим яннарымда Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып Тормыш урамнарында, кышның бураннарында Оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар Дип яшим яннарымда Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып Абыенле булып